Исәннәрмесез? Сәяхәтханәгә рәхим итегез. Тулы якларына барабызмы? Нәрсә соң ул тулы? Перәннек, самавыр, гармун, корал, Лев Толстой. Җитмәсә, ул җирләр белән Ханбикә Тайдулла идарә иткән. Сизәсезме? Татар исеме. Барысы хакында да сөйләп, перәннек тә әзерләрбез. Бөек Лев Толстойның туган үскән нигезен дә күреп кайтырбыз. Кузгалды. Туланың тагын бер йөзек кашы, күп йөзек кашларының берсе сакланыла менә шушы бинада музей Тульский самовары дип атала. Хәтта шундый гыйбарә дә бар бит, в Тулу со своим самоваром не ездит. Шуңа күрә, дуслар, үземнең самоварымны алып килмәскә булдым инде. Тулыга кем белә, бәлки кертмәгән булырлар. Юк инде шаяртам мин инде. Самовар йөртә торган кеше түгел, һәм гомумән минем самоварым юк. Кечкенә чакта гына әбиләргә кайтканда, әниләр ягыннан Оренбург өлкәсендә менә анда шундый тәмле чәй ясап бирәләр инде самовардан. Шактыйдан әйтәм бит инде, эшкәнем юк. Менә мотор бинада урнашкан, античный, антик архитектура рәвешендә эшләнгән бинада, сүз уңаеннан Казандагы Кореев театрда шундыйрак рәвештә эшләнгән бинада урнашкан. Әйдәгез, эченә кереп карыйк. Так, самовар турында тәмләп сөйләгәнче бер әйберне әйтми булмый җәмәгать. Аны Тулыда түгел, Уралда уйлап табалар. 30-40 елда аны күпләп Тулыда җитештерә башлыйлар. Шуңа да Тулы самоварын илдә дә, дөньяда да яхшырак беләләр. Барлыгы 6 төрдәге формада җитештерелгән. Шул исәптән шар, рюмка, йомырка, банка һәм ваза рәвешендә. Самоварга карап илебезнең шанлы да, данлы да тарихын өйрәнеп була. Теге заманда самовар җитештерүчеләрнең кайда яшәве турында тулы бер карта да бар музейда. Менә сиңа навигатор. Так, менә бу 38-нче нидә? Йортта яшәгәннәр братья Воронцова. Менә әйтик карыйбыз, менә монда 35-нче йортта. Набережная улица дигән җирдә менә 35-нче йортта. Кемнәр яшәгән? Менә фабрика Шумаринов урнашкан булган. Игорь Золотов исемле эшкуар самовар рәвешендә эшләнгән фонтанның макетын ясаган булган. Әмма макет аңлавымча макет булып кына калган. Андый фонтан юк шул әле Тулыда. Музей кибетендә самоварның нинди генә юк. Бәясе дә төрлечә. Кайбер кечтекиләрнең хакы әнә 3000 сумга җитә. Мондый чәй сервизы әбиемнең сервантында саклана иде. Ул аларны сирәк-мирәк кенә я аш үткәргәндә, я кунаклар килгәндә генә чыгара иде. Кызык инде, бу чәй сервизы безнең заманда да пыяла артында саклана иде. Әбинең сервантын әйтәм әле. Хәзер дә пыяла артында, ләкин музейны кында. Шәһәрдәге иң зур самоварны да эзләп таптым. Менә ул. Бронзадан эшләнгән, биеклеге 6 метр. Әгәр моны һәйкәл дип түгел, чын самовар дип карасак, күпме кешегә чәй эчер булыр иде микән ул? Һәйкәлнең бер ягында җиһаз ясаучылар сурәтләнсә, икенче ягында чәй эше күренеше. Менә игътибар итегез, менә минем артымда Тула Кремле. Менә бу якта самовар, самовар артында беләсезме нәрсә урнашкан? Машина төзүчеләр күллияте, ягъни Кремль белән күрше менә шушы күллият. Мәсәлән, Мәскәүдә андай берне күз алдына китереп булмый. Мәскәү янәшәсендә нинди дә булса колледж барлыгын. Казанда да андай берне хәзерге чиракта хәзерге вакытта күзәтеп булмый. Заманында, хәтерлисезме, Казан Кремль янында урнашкан иде Раки сыраханәсе. Минем аны күргәнем юк, ишетеп кенә беләм. Самовар җитештерү фабрикасын беренче булып бер туган Лисициннар ачып җибәрә. Иван белән Назар 1778 елда. Әмма Назар белән Иван бергә озак эшли алмаганнар. Һәр кайсы аерым җитештерә башлаган бу хикмәтле җиһазны. Аерым-аерым эшләнгән самоварлары шактый музейда. Ә менә бергә чакта ясалганы берәү генә монда. Ул шул кадәр яхшы сакланган, бер тапкыр да реставрация ясалмаган үзенә. Карап чыктык Тулының самоварларын. Тагын бер байлык белән чыктым әле мин моннан. Менә шушындый открыткалардан. Минем бер традиция бар җәмәгать. Дус кызым Рамиля миңа шундырак бер традицияга ияләштерде. Кая гына барсам да, нинди генә шәһәргә барсам да, шушы шәһәрнең матур урыннары төшерелгән открыткаларны алып, аларга мин кемгә җибәрергә телим, матур сүзләр язып, почтага килеп һәм маркалар ябыштырып, аларны ияләренә җибәрәм.
Шушы музейда да матур открыткалар күп булып чыкты. Мондай традицияны минем Кайда Стамбулдан да җибәргәнем булды, Кырымнан да җибәргәнем булды, Минскидан да. Инде менә хәзер Тулының да матур открыткалары очып китәчәк Казан. Казан гына түгел, гомумән Россиянең төрле почмакларына. Кулландыргыч бизгел. Открыткалар кулында, алар тутырылган, аларга маркалар ябыштырылган. Хәзер салам почта ящигына барысы да исән-сау гына барып җитсен дигән теләктә кала. Менә ул җырларда көмәкмешли җырланган, шигырьләрдә сөйләнелгән һәм Тулының йөрәге ул да булса прәннек. Баксаң, шушы прәннек менә монда шулай язылган 1685 елда беренче тапкыр телгә алына һәм шуннан бирле бу шәһәрдә кешеләр бер-берсе белән ярыша прәннек пешерәләр икән. Һәм 18-19 гасыр башында Тула прәнеген бөтен дөньяда белә башлыйлар, төрле күргәзмәләрдә ул призлы урыннар ала. Әмма 20-нче гасыр башында прәннек пешерү эше сүлпәйнәя дип әйтәмез. Чөнки берсеннән-берсе илебез тарихында куркыныч вакыйгалар башлана, революция, беренче бөтен дөнья сугышы, икенче бөтен дөнья сугышы. Кемәкмешли илдә һәм Тулыда прәннек кайгысы булмый. Җитмәсә, прәннек пешерүчеләрнең күбесе нәкъ менә сугышка китә. Әмма мөгъҗизалы төстә җиңү яулагач һәм күпмедер вакыт узганнан соң 1954 елда прәннек пешерү эше яңадан торгызыла. Бу эшне белгән кешеләрне аннан-моннан берән-сәрән җыеп, бу эшне яңадан кузгатып җибәрәләр. Һәм Аллага шөкер, бүгенге көндә, мәсәлән, татарларны һәм Казанны шәктән башка күз алдына китерә алмаган шикелле, Тулыны да без нәкъ менә шушы аның төп символыннан зур, тәмле һәм искиткеч прәннектән башка күз алдына китерә алмыйбыз. Шушы тәмле гигантның авырлыгы тоннадан күбрәк, киңлеге 3 метр чамасы. Менә без белгән прәннектән Тулы прәннеге нәрсәсе белән аерыла. Беренче чиратта Тулы прәннегендә бизәкләр була. Менә күрәсезме? Менә шушындый үсемлек орнаменты рәвешендә ясалган бизәкләр бар. Һәм гомумән прәннекләрдә, Тулы прәннегендә Тулының матур урыннары, аның тарихын чагылдырган, архитектурасын чагылдырган күп кенә корылмалар төшерелгән, сурәтләнгән була. Монда шәһәрдә чиркәүләр бик күп, менә адым саен диярлек, шушы чиркәүләр дә прәннеккә күп рәвештә төшерелгән була, күп санда. Тагында атынган чакта Тулы шәһәренә берничә комплимент. Менә монда Тулы город-герой дигән, Тулы дөрестән дә герой шәһәр. Герой шәһәрләр дигәннән минем инде озакламый коллекция барлыкка килер ахырсы, чөнки июльдә барып кайткан идем Минский шәһәренә, ул Белоруссиянең баш каласы. Шулай санала бит инде ул герой шәһәр буларак. Тулыда менә дөрестән дә рәхәт, чөнки башка шәһәрләргә киләсең, билгеле күп кенә шәһәрләрнең матур урыны ул аның үзәге генә. Кайбер шәһәрләрдә ул үзәк шул кадәр кичкенә була. Менә уңга 2 адым, сулга 2 адым атлыйсың, инде үзәк беткән була. Монда Тулыны уң якка барасың, озаклап, шәһәрнең уртасы үзәге һаман бетми, чөнки матур, рәхәт һәм менә кешегә күңелен күрердәй урыннар алар байтак. Менә таганнар да бик күп. Кичә дә таганда рәхәтләнеп атындым. Менә бүген дә атынырга мөмкинлек бар. Шул кадәр менә кызыгаймы? Менә теге якта прәннек, һәм прәннектән 10 метр читтәрәк менә шушындый таган. Рәхәтләнеп таганда атынып утырасың һәм шул Тулының йөрәгенә хозурланасың. Прәннеккә карап торып кына тамак туймас. Капшап та, ашап та карыйсы килә үзен. Шәһәрдә прәннек ясарга өйрәтә торган урыннар берничә. Кремльдәгесе бала чагы белән шуплап тулган иде. Киттем икенчесенә. Анысы да Кремльдән ерак түгел, чәй эше музейында. Хәтерлисезме, музейда булганда күрсәткән идем менә бу чәй сервизын. Әбидә шундый чәй сервизы бар дип сөйләгән идем, әйме? Беләсезме, монда аның бәясе 16 мең сум. Менә күңелгән бит әбинең сервантында тора торган чәйнең сервизы 16 мең сум тора дип. Аның беләсезме, 16 мең тора чәйнек, заварочный чәйнек һәм бер чашкасы. Әле тагын анда бер пар чашка алып була аерым, анысы тора 3500 сум. Кечкенә дә төшкенә бу музей. Прәннекнең нинди генә юк.
Россия төбәкләрендә дә чит илләрнең дә үз перәнникләре булган. Монысы Хорватияныкы, бигрәк сәер. Уртасында көзге, гыйшык билгесе бу. Көзгегә караганда син шушы перәнникне бүләк итүченең йөрәгендә урын алгансың булып чыга. Җитәр читнеке турында сөйләшергә. Әйдәгез, тулыдагысын әзерли башлыйк. Беренче эш итеп форма сайлыйбыз. Миңа самавыр рәвешендәгесе күңелгә хуш килде. Эшен яхшылап майлыйбыз. Аннан соң камыр бирәләр. Аны кулың белән яхшылап изәргә кирәк. Камырны 3 өлешкә бүләсе. Иң кечкенә өлешне читкәрәк алып куябыз. Төп өлешне форманың эченә җәябыз. Бармаклар белән камырга форманың бөтен бизәкләренә яхшылап керерлек итеп басабыз. Аннан соң эчеккә күчәбез. Куе итеп ясалган алма джемы бирделәр миңа. Соңыннан теге читкә алып куйган камыр кисәген уклау белән җәеп, перәнник үстенә ягабыз. Шулай итеп без җиттек самавыр пешерүнең иң дулкынландыргыч мизгеленә. Без хәзер менә бу агач әйберне монда шапылдатабыз һәм бу әйбер чыгарга тиеш. Әгәр дә чыкмый икән, кат-кат каватлыйбыз. Ну кем белә, бәлки мен беренче дубльдән килеп чыгар. Так, вот этим ударяем сюда. 1, 2. О! Нет. Нет, не замахивайтесь на себя прямо. Вот так. Ага. Еще раз. Идет. О, Родился. поймала. Отлично, хорошо. Красивый. Так, смотрите, сейчас ваши... Так. Отправляем. Аллаға тапшырып, Пока. Прәнникләрне озаттылар мишкә. Алар пешкән арада Лиза, без мастер-классны үткәрүче кыз, хәзер безгә менә шушындый тәмле чәй әзерләп куйды. Менә шушындый тәмле шикәрләр белән. Безнең прәнникләр миштән чыкты. Менә монысы мин әзерләгәне самовар рәвешендә. Хәзер аны ягачаклар махсус глазур белән. Монда бары тик хәзер аны кайнаталар. Су һәм шикәр кушылган. Хәзер ул кайнап чыга да, бу эшне безнең дустыбыз башкарачак, безгә ышанып тапшырмый, чөнки без пешерергә мөмкин без кирәкмәгән һәм кирәккән җирләрне. Шуңа күрә көтәбез глазурның әзерләнгәнен. Ни өчен тулы прәнникләрен печатный дип атыйлар? Чөнки менә мондый формалар кулланылган. Агачтан, башлыча кайын агачы кулланылган, шулай грушадан һәм алмагачтан ясалган формалар. Менә безгә сөйләделәр, кулланып караганнар имән агачын, ләкин имән агачыннан формасыннан чыккан прәнникләр ул кадәр тәмле түгел икән. Күрәсең, агач үзенең ниндидер үзлекләрен күчерә камырга, камыр прәнниккә һәм күрәсең инде тәмсез булып чыккан. Менә бу ничек дип атала? Разгонный пряник дип атала. Менә игътибар белән карагыз. Ни өчен шулай дип әйткәннәр? Менә кайвак шулай кунаклар була, алар сездә бик озаклап утыралар һәм сез аларны ничек чыгарырга белмисез. Именно әйтеп булмый бит инде, барыгыз чыгып китегез, безнең йокыбыз килә, яисә сез безгә туйдырдыгыз дип. Менә ул заманда әгәр дә кешегә китәргә кирәк дигән шундый бер намек ясарга кирәк булса, хуҗа кеше чыгарган менә шушындый формадан чыккан прәнникләрне. Һәм кешеләр күргәннәр, безгә разгонный пряник чыгарганнар икән. Димәк, хәзер без шушыны ашыйбыз да таябыз. Менә шушындый зирәк халык булган икән безнең илдә. Шуның белән пряник әзер. 1 сәгатьлек тәмле сәфәр тәмам. Бик бай эшләрлекле мастер-класс булды бу. Шәйләп тә алдык, үз кулларыбыз белән ясалган пряник тә алып киттек. Барысы өчен 1000 сум түләдем. Кыйммәт түгел. Казандагы Шәкшәк музеена әйтик. Керү бәясе 700 сум. Менә музей Чеписидан чыктым. Менә бу минем балам, Тулыда тапкан һәм ясаган балам дип әйтергә буладыр инде әлеге пряникне. Шәкшәк музее белән чагыштырам. Менә анда 1 сәгать киләсең, сиңа нәрсәдер сөйлиләр. Сиңа шәкшәкнең нәрсәдән ясалганы турында сөйлиләр һәм пластик йомырка күрсәтәләр. Монда исә сиңа бөтен нәрсәне кулыңа тоттыралар, өйрәтәләр ничек ясарга һәм үзең белән хәтта алып та китәргә була пряникне. Шуңа күрә дуслар, әгәр дә Тулыга киләсез икән, бу мастер-класска кермичә китмәгез. Чөнки Тулы ул дөрестән дә Тулыда яшәүчеләрнең һәм гомумән Тулы өлкәсенең йөрәге. Шуңа күрә йөрәген алып китәргә күрегез. Менә Тулы шәһәре 1913 елда ниндирәк булган, шуны тасвирлаганнар макет рәвешендә. Бу нинди материалдан ясалгандыр? Бакыр микән, көмеш микән, гафу микән? Өлкәдә белгеч түгел. Менә матур ясаганнар, монда менә елга да бар. Нинди елга? Упы дигән елга. Менә шулай
шәһәрне урталай диярлек бүлеп аккан. Менә карагыз, менә монда шулай күрсәтелгән бу картада, менә саннар белән кайсы урында ниндирәк корылма урнашкан булган. Менә монда карагыз, игътибар итегез, 23-нче бу дом пряничника Гречихина дигән. Менә ул яшәгән шушы йортта. Гречихиннарга пряник пешерүдә тиңнәр булмый. 1900 елда Парижда узган күргәзмәдә Гран-при яулап кайталар. Тулга 1146 елда нигез салынган дигелә. Атамасының килеп чыгышы буенча вариантлар шактый күп. Шәһәрнең төп елгасы Упага Тулица дигән коя. Беренче версия буенча шәһәргә шушы елгасы исеме бирелгән. Кемдер әйтә киресенчә, елгага шәһәр атамасы бирелгән дип. Тагын бер версия һәм иң ышанычлысы да диләр Идел буе булгарына бәйле. Болгарлар Мәскәү кенәзлегенә еш кына һөҗүм итә торган була. Берсендә хәзерге Тулы җирләрен басып алып, безнең бабалар ныгытма корып куялар. Тулы атамасы болгар бабаларыбызның яулап алу, басып алу дигән сүзеннән чыккан янәсе. Матруйнееме? Тулының бу урыны Казанлылар өчен без аеруча кадерле дип әйтимсең инде, чөнки әлеге яр буе атала Казан шәһәр исеме буенча Казанская, ләкин ул аталган храм иконы Казанской Божьей Матери хөрмәтенә ул урнашкан. Әнә тегендә Кремльдә 100 елга якын әлеге территория ябык булган, чөнки ул менә бу бинада урнашкан корал заводына караган. Әмма 100 елдан соң җитәкчелек ачарга булган әлеге территорияны ачканнар, матурлаганнар һәм хәзер халык рәхәтләнеп менә мондагы Упа, менә бу Упа дип атала елга, шушында килеп, хәтта аякларын шунда әнә тегендә салындырып, рәхәтләнеп көннәрен үткәрә алалар. 14-нче гасырда Тулы белән Ханбикә Тайдуланың идарә итүе мәгълүм. Моңа шактый гына тарихи чыганаклар дәлил булып тора. Тулы атамасының Тайдула исеменнән чыгуы да бик мөмкин. Ой, монда адым сайын пряник, адым сайын самовар. Тулыда беләсезме, минем күңелемә аеруча ниндирәк нәрсә тиде. Менә шушы язу карагыз. Третья музейная столица дип. Без бит инде уйлыйбыз, без Казан, Мәскәү белән Питердан кала иң текә, иң кәттә һәм туристларны җәлеп итә торган шәһәр дип. Ну, баксаң, Кремльнең 500 еллыгына әзерләнгәндә, монда бик зур кластер ачканнар. Кластер, ягъни бер канат астында берләштерелгән булган музейлар. Алар барлыгы 11 штук. Монда Самауыр музее да урнашкан, шулай ук тарихи музейның да филиалы урнашкан. Мәскәүдәге бар бит инде тарихи музей. Монда бер апа шулай сәер карап бара. Шуңа күрә булай бармак төртеп күрсәттем. Менә карагыз, монда яз шундый бер урын бар, китаплардан ясалган. Менә монда киләсең, утырасың. Менә шулай селфи ясарга да була, янәсе синең зур китаплар фонында дип. Тагын нәрсә бар монда? Монда шулай ук мәгълүмат бирә торган үзәк бар, но анысы безгә кызык түгел. Шулай ук минем игътибарымны җәлеп итте. Менә бу бина alt üstü ясалган, бик тә пряничный домикка охшаган, ыкматур ясалган. Менә якыннан караганда бу бинаның төсе шундыйрак. Ерактан шулай ачыграк күренә, болай караганда тоныграк. Менә бу бинада Лев Толстой белән бәйле товарлар сатыла. Причем монда Лев Толстой дисәгез, Тулыдан ялгышмасам 11-15 километр ераклыкта урнашкан Ясная Поляна имениясе, анда Толстой родился в Ясной Поляне или просто жил? Жил гына диләр, менә монда белгән кешеләр. Ясная Поляна турында мәктәп дәресләрендә бик күп сөйләнелгән иде. Шуңа күрә Толстой һичшиксез Ясная Поляна белән ассоциацияләнә. Менә телевидениеның магиясы шунда. Толстой Ясная Полянада туганмы, юкмы дип баш аткан идем. Инде мин хәзер шушында Ясная Полянада, әнә минем арттагы йортта узак еллар гомерен үткәргән Лев Толстой шушында Ясная Полянада. Менә монда таш куелган.
язылган. Здесь стоял дом, в котором родился не Лев Толстой. Күрәсең, ул туган йорт шушында урнашкан, ләкин сакланмаган. Сакланган әнә теге йорт. Һәм ни кызганыч, бик соң гына килдем мин монда. Хәзер сәгать ничә? 5:17 минут. Музей эшли 5-кә кадәр. Парк үзе дә эшли 5-кә кадәр, шуңа күрә менә 20-40 минут кына калды. Гомумән бик матур җир. Менә күз алдына китерәсезме, Лев Толстой шушы сукмактан йөреп, әйме? Менә кем белән, бәлки мин нәкъ менә аның сукмакларынан хәзер атлап барамдыр. Шушы җир белән илһамланып, үзенең дахи әсәрләрен язган. Билге бар иде бит, здесь родился Лев Толстой дип. Баксаң, 1854 елда Лев Толстой кәрт сукканда, кәрт сугарга яраткан күрәсең, һәм шул кәрт сукканда бик күп акча оттырган. Һәм шул оттырган өчен ул туган йортны сүтеп алып киткән булганнар. Шуңа күрә хәзер анда таш кына утырып калган икән. Кызыклы фактлардан тагын әйтергә кирәк, шушында язылган Лев Толстойның иң атаклы 2 әсәре. Беренчесе «Война и мир», икенчесе «Анна Каренина». Монда гомумән язучылар шул кадәр күп килгән булган. Монда Чехов та булган, монда Тургенев та булган, монда кем генә булмаган, озын сүзнең кыскасы. Шуңа күрә бу урында иҗат энергиясе бик каты бөркелеп тора. Менә бу каеннарга карыйм да теге җыр искә төшеп куйды. Кайсы каенда, кайсы син, аера алмый тик торам. Ялгыш каенны кышканмын, мин аны син дип торам. Табигать нык матур монда. Менә хәзер анда астарак күл дә булачак. Яши белгәннәр шул заманында байлар, урынны да сайлый белгәннәр. Тирә-якта гел яшеллек, агачларның да нинди генә юк. Монда Лев Толстой төзеткән теплицада сакланган. Заманында персикка кадәр үстергәннәр анда. Бүген дә чәчәкләр, яшелчәләр шаулап үсә монда. Минем артымда урнашкан Лев Толстойның кабере. Ул хәтта үзенең кайда җирлән, аны кайда җирләргә кирәк дигән васыяте дә булган. Менә монда, әнә тегендә овраг бар. Менә шушы овраг артында мине җирләргез дип язып калдырган булган, һәм аның васыяте үтәлгән булган. Менә монда бүтән җирдә агачлар, монда шундый тынлык. Хәтта кичкенә генә куймада үреп куйганнар. Бу агачның, кайсыдыр агачның сабаклары, кайсы агачның икәнлеген белмим. Дөрестән дә монда шундый тынлык, хәтта интернет та тотмый. Интернет монда еш кына күрсәтә. Менә монда кемдер чәчәкләр дә салып калдырган. Мондый тарихи урыннарны килергә, күрергә, карарга кирәктер ул. Рус теле дәресләрендә әле айрым видеосәлам язып җибәрдем. Минем рус теле укытучыма Елена Ильинична Бахаева Чаллыдагы. Ул шул кадәр тәмле итеп, матур итеп сөйли иде язучылар турында, ул язучылар яшәгән имениялар турында. Ниндидер шундый бер сихри магия барлыкка килә иде ул дәресләрдә. Мин хәтерлим Спасская Лутовинованы, ул Тургеневның имениясе, Орел өлкәсендә урнашкан. Һәм әлбәттә Лев Толстой инде без белгәнчә туган, яшәгән, күп вакытын һәм шушында җирләнгән Ясная Поляна имениясе. Территориясе чыннан да зур. Монда умарталык та бар, монда трактор да бар. Хуҗалык эшләре актив рәвештә алып барыла. Шунысы сөендерә, бу урынны һаман да карыйлар, яшәтәләр. Шул вакытта Лев Толстой чорыннан калган әйберләр шул килеш саклана һәм шуның белән ул кадерле дә. Рухи азык белән генә тук булып булмас. Петр Петрович дигән ресторанга да сугылды. Петр Петрович ресторанында монда хәтта адымнарында, баскычларында язылган кафеның исеме. Каршылыклы фикерләр язылган иде интернетта, отзывларда, кемдер үтереп мактый, кемдер теге кибойдыр ошамый һәр хәлдә бик каршылыклы фикерләр. Югыйсә алар бик күп, ләкин монда килдем, халык күп. Бәяләр әйтергә кирәк, Мәскәүне кеше килде. Менә исланган
үрдәк итеннән салат менә шушындай җәмәгать порциясы шактый зур. Менә минем кулымнан 2 тапкыр зуррак порция. Менә китерделәр тархун. Булай карап торышка бер дә тархунга охшамаган, чөнки без иярәнгән бит тархунның яшел төстә булуын. Монда вообще үтә күренмәле һәм моны аңлаттылар. Монда буягычлар кушмыйлар икән, шуңа күрә шундый төстә. Күрәсең, яшел төс тархун төсе түгел, без өйрәнгәнчә ул буягыч төсе. Җәмәгать менә китерделәр аш. Ашы бай матур күренә. Тегесе, кстати, дүртелек ия, теге салат. И менә беләсезме, борчка китерделәр менә 100 грамм. Ну, минем 100 грамм эчәргә исәп юк. Ну, калган әйберләрен ашыйм. Хикмәтле яклары да бар булып чыкты. Петр Петровичның. Салмыш кешеләр өчен шундый яхшы әйбер уйлап тапканнар. Менә монда карагыз писсуар. Менә монда башыны терәп торыр өчен махсус әйбер. Чөнки бит инде үзегез аңлыйсыз, салмыш кешенең ориентацияны тоту дәрәҗәсе төрлечә була. Шуңа күрә алмас өчен башымны менә булай тотып йомышлар өчен бик яхшы мөмкинлек. Хак булып чыккан җәмәгать мине дубльгиста караган идем, уртача бирге куелган иде бу ресторанга 3,5. Менә минем дә бәям шулайрак. Продуктлары һәр кайсы аерым тәмле шикелле, но барысын бергә кушкач теге эстетика юк дип әйтиммесең, рәхәт теге гастрономический оргазм китерми. Шуңа күрә бүтән бу менә бу Петр Петровичка мин килмәм дип уйлыйм. Киләсем килми. Россиядә барлыгы бүгенге көнгәчә сакланган 12 Кремль бар. Менә монысы тулыгысы исә шул 12сенең берсе. Ул 1500 еллар башында салына башлый. Мәскәүне көньяктан татарлардан саклар өчен. Ләкин без Казан татарларыннан түгел, Кырым татарларыннан саклар өчен кирәк булган икән. Ул башлыча төзелгән була агачтан, ләкин агач Кремль бүгенге көнгә кадәр сакланмаган, сакланган таштан ясалган корылма. Мәскәү белән Казан ханлыгы арасында тарткалаш барган чакта Кырым ханнары Мәскәүләр белән күпмедер вакыт шикүрдәшеп яшәгән. Әмма 1507 елда дуслыкка нукта куелган. Кырым белән Мәскәү дошманга әйләнгән. Кырымнар Мәскәүләрне талый башлаган. Кешеләрне куллыкка алып, аларны Шәрык белән Европага сатып җибәргәннәр. Кырымнарның мондый баш-баштаклыгына әби патша, ягъни Екатерина II генә нукта куя алган. Һәм Кырым ахыр чиктә Россия империясына кушылган. Кремль тирәсендә, Кремльнең периметры буенча барлыгы 9 манара урнашкан һәм алар архитектур ягыннан шулай аерыла. Менә карагыз, тегендә яшел гүмбәзле бар. Менә минем артымдарак бар. Тагын менә монысы безнең Казанныкына охшаган. Монда шулай ук теге заманда Кремль эчендә урнашкан йортларның архитектурасы да күрсәтелгән. Менә алар агачтан менә шушы килеш киртәләп куелган булган. Коймалар исә менә шушындырак очланган рәвештә ясалган булган. Мин беләсем, беренче күргән нәрсәгә охшаттым. Бу карандашларга охшаган. Теге точилка белән яхшы гына иттереп очлап куйгач, нәкъ менә шушындырак рәвештә килеп чыга да инде. Менә бу башняга караганда манарага астан беләсезме, миңа Стамбулдагы Галата манарасы искә төште. Теге Султан Сулейман хан хәзрәтләре чорлары. Султан Сулейман хан хәзрәтләре! Билгеле инде ул теге Осман империясында булган. Монда Султан Сулейман берничек тә килә алмаган, ләкин миндә менә шушындырак бераз ахмагырак ассоциация уятты әлеге манара. Нәкъ 3 ел элек Стамбулга тәгәрмәч проекты белән барган идек. Әйтергә кирәк, тәгәрмәчнең чыгарылышлары белән сез YouTube'да таныша аласыз. Атаклы Великолепный век сериалы төшерелгән урыннарны күрәсе килә. Галата манарасы Стамбулдагы иң атаклы һәм борынгы корылмаларның берсе. 14нче гасырда ук төзелгән була. Тәгәрмәч репортажыннан кыска гына бер үзек. Истанбулның тагын бер йөзек кашы Галата манарасы. Топкапы сараеннан яхшы күренә ул. Сериалда да еш кына күзгә чалынып китә.
Бик борынгы манара 1348 елда салыны, төрле елларда реставрация ясала. Озынлыгы 67 метр. Диңгезчеләр өчен ерактан күреп була торган билге буларак ясала. Монда да туристлар буа-буарлык бүген. Манараның иң югары ноктасыннан Истанбул уч төбендәгедәй күренә. Бинаның һәр катында күргәзмә, фотогалерея, сувенир кибетләре. Birinchi uchrashuvlar шушы Галат манарасыннан башкарылган дигән хәбәргә дә тап булдык. Интернетта 1632 елда Әхмәт Челеби исемле бер кеше ясалма канатлар ясап, әнә бу Босфор бугазы аша Стамбулның Азия өлешенә барып утыра дигән дип хәбәр итәләр. Шулай ук тарихи белешмәлекләрдә Султан аны моның өчен бүләкли, ләкин ни сәбәпледер соңыннан аны алышырга сөрәләр. Ясалма канат ясаучының исеме әйтеп бетермәгәнмен. Хизарфен Әхмәт Челеби. Манараның бер катында заманча технологиялар ярдәмендә һәркем үзен Хизарфен итеп хис итә ала. Менә бер кыз да Босфор бугазы аша очыш ясый. Сүз уңайыннан бу тарихи факт күркәм гасырның империя Кёсем өлешендә дә урын алган. Тулы Кремль үзенең 500 еллыгын бик зурлап үткәрде. Дөрестән дә тирәктә күренә. Мондагы чисталык, монда Кремльгә никадәр зур игътибар күрсәтүләре. Монда Кремль буенда бар павильон, монда хәтта күрсәтелгән теге чорда, ягъни 1500 еллар башында салынган Кремльнең нигезләре. Ягъни менә шундый таштан салынган булган һәм шушындыйрак рәвештә. Шул ягы аеруча күзгә ташланды. Монда яшеллек күбәйме? Менә карагыз. Газоннар, агачлар, эскәмияләр, утыргычлар бик күп. Теләсәң, минемчә, монда җәелеп ятарга да була, пикник белән дә килергә була. Ә менә Мәскәүдә анда бөтен җирдә брусчатка, шундый таштан түшәлгән күпчелек территориясе. Шул вакытта Казанныкында да шулай. Менә рәхәтләнеп булай җәелеп ятып булмый дип әйтимсең. Ул мен безнең Казан кирмәне ул калкулыграк урында урнашкан. Һәм монда җир тип-тигез. Җиң сызганып торган. Менә бу абзыйны күрәсезме? Беренче күрүдә Петр I димәсең дә. Баксаң, Петр I 1712 елда менә бу тулы корал заводына нигез салган булган икән. Шуңа күрә Петрны да без күргәнчә нидер мундирда, атка атланган килеш, ягъни пафослы итеп түгел, нәкъ менә шундый гап-гади бер рабочий мужик итеп тасвирланган. Тулыдагы сәяхәт шуның белән тәмамлана. Әнә самавырга сау бул дибез. Кремльгә хуш дибез. Дуслар, әгәр дә менә шушындый форматта төшерелгән видео сәяхәт ошады икән, лайк куегыз. Лайклар күп булса, димәк бу формат сезгә ошый һәм шушы форматта видеоны күбрәк төшерергә кирәк дигән фикерегезне аңлап алырмын. Шуңа күрә фикерләрегезне көтеп калам. Сау булыгыз.